Исәнсез, саумысыз дип MTV каналының мөһим музыкаль бейеклек хит парадында сезгә кайнар сәламнәремне җиткерәм мин, Ранил Нуриев. Бүгенге тапшыруда без бик фәлсәфи тема күтәрәчәкбез. Күпләребез үткәннәргә кире кайтып нидер үзгәртергә, үзләреннән ниндидер киңәш бирергә тели. Безнең хит парадыбызның резидентлары да искәрмә түгел. Аларның кире әйләнеп кайтырга мөмкинлеге булса, үзләренә нинди киңәш бирерләр иде. Бүгенге тапшыруда без әлеге кызыклы сорауга җавап эзләячәкбез. Без башлыйбыз. Хит парадыбызның кагыйдәләре буенча һәр атна саен без бер резидентыбыз белән сау булашырга мәҗбүр. Кызганычка каршы, музыкаль бейеклек тапшыруның кысаларында Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Айдар Галимов соңгы тапкыр чыгыш ясый. Әйдәгез аны көчле алкышлар белән озатыйк. Гомер вакыт куа да куа, искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма, яшибез әле тынмагына. Килә көннәр килә дә китә, яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Киләсе мизгелдә безнең хит парадка утта янып торган, көчле холыклы, нәфис буйлы, популяр җырчы, шоу-биз тапшыруның алып баручысы Иркә аяк баса. Ул безнең хит парадта нинди үрләр яулар икәне әлегә билгесез, ләкин төгәл әйтергә мөмкин. Аның катнашуы бер кешене дә битараф калдырмаячак. Рәхим итеп, каршы алыгыз. Yıraklarga gittinmi әллә ышып, әллә ышып. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугаштай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугашым талларда, күзләрем гел менәр идем айларга, сине көтеп яна йөрәк, кайларда син, кайларда. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугаштай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Кышым сайрый өзлә йөрәк, уйларым синең хакта, Сине кетем кайт яныма, калма бәгърем, син ятка, син калма. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугаш
Бу атнада 9-нчы урынны яулаган Илдар Әхмәтов үткәнгә кире әйләнеп кайтырга мөмкинлеге булса, иҗат юлын бераз гына икенче төрле башлар иде. Электән үк берәр нинди иҗади коллектив, музыкаль ансамбль белән эшлисем килә иде. Ләкин кызганычка каршы, хәзер бер нәрсәне дә үзгәртеп булмый шул дип уртаклашты ул. Кадерле тамашачылар, сезнең экраннарда сиңа илтмәгән юллар җыры белән Илдар Әхмәтов. Izlab yolga çıktım, min basmagan sokma kalmadı. Көп жерлерге алып барды yollar, бары сиңа алып бармады. Барган сайын ызына яра, көпме yollar инде урады. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Барган сайын ызына яра, көпме yollar инде урады. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Китәр yollar тиз ачылган иде, кире кайтыр юлны тапмады. Сиңа таба каршы килгән чакта, син кул селтәп артка атлады. Барган сайын ызына яра, көпме yollar инде урады. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Барган сайын ызына яра, көпме yollar инде урады. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Сиңа барган юлда гел каршылык, кызыл утлар яна һәр вакыт. Язмыш аты синең тукталышны, узып китә булмый туктатып. Барган сайын ызына яра, күпме yollar инде урады. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Барган сайын ызына яра, күпме yollar инде урады. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Мин үз тормышым белән бик канәгать диде киләсе резидентыбыз Эльвина. Ни генә булса да тормышымда барысы да яхшыга булды. Аллага шөкер, барлык хыялларым чынга ашты. Алда да мине бары тик яхшы көннәр көтә дип ышанам диде резидентыбыз. Узган елларга әйләнеп кайту мөмкинлеге булса, кирәк чакта бераз гына әрсезрәк бул дигән киңәш бирер идем үз-үземә дип өстәде җырчы. Таптадың гүлләрне
pişirdi Üzdün biti bağırı Bilmedin kadri Yolğanını minele düşündüm Dağlarım atalmay Dünlerim utalmay Şillerge daraldı muhabbet Dünlerim üşüdü Ni buldu düşündür Nişlettin sen mine hıyanet Hıyanet komşusu Söyünün karşısı Eğlendi muhabbet karabı Yaşavım yazlarsız Kişilerim nazlarsız Yalğızlık şeşimni taradı Dağlarım adalmay Dünlerim uydalmay Şillerge daraldı muhabbet Tenlerim üşüdü Ni buldu düşündür Nişletti sen mine hıyanet Dağlarım adalmay Dünlerim uydalmay Şillerge daraldı muhabbet Tenlerim üşüdü Ni buldu düşündü Nişletti sen mine hıyanet Yaşınmış utları Qadaldı uqları Yolğanın aşısı yamandı Yazmışlar uşağı Salqındır qışağı Yalğızım yanarğa qalğandı Dağlarım adalmay Dünlerim uydalmay Şillerge daraldı muhabbet Tenlerim üşüdü Ni buldu düşündür Nişletti sen mine hıyanet Dağlarım adalmay Dünlerim uydalmay Şillerge daraldı muhabbet Tenlerim üşüdü Ni buldu düşündü Nişletti sen mine hıyanet Tenlerim üşüdü Ni buldu düşündü Nişletti sen mine Бүгін достар хит парадыбызның 7-ші позициясында минем жырым. Тапшырубызның темасына келгәндә, дөресен әйткәндә, үз-үземә нинди киңәш бирер идем икәнен төгәл генә әйтә алмыйм. Мөгаен, ниндидер минутларда тәвәккәллерәк булырга, бәхетле очрак көтеп утырмыйча, үз тормышымны иртәрәк кулга алып, үз юлым белән атларга. Әмма әлеге вакытта мин үземне дөрес юлда икәнен төгәл әйтә алам.
Минем өчен әллә ниләр эшлисең, миңа ни кирәген син бит белмисең. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин син күктә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә, юк бүтән синең кебек. Килерсең мәхәббәт җилкәне белән, яхшылык һәр вакыт җиңгәнен беләм. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, кайларда гына булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә, юк бүтән синең кебек. Теләсәң бары да синеке булыр, байлыгың, муллыгың гел ташып торыр. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин кем генә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә, юк бүтән синең кебек. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә, юк бүтән синең кебек. Хит-парадыбызның 6-нчы урынында Зәйнәп Фәрхетдинова. Әлбәттә, еш кына теге яки бу вакыйганы үзгәртер идем дип уйлаганым бар ди Зәйнәп ханым. Ләкин шуңа да карамастан, бүгенге тәҗрибәсе һәм акылы белән бер нәрсәне дә үзгәртергә кирәк түгел икәнен аңлый. Ә инде үткәнгә кире кайтып булса, үзенә иҗат өлкәсендә туплаган белемнәрен бирер иде. Мин һәр чак эзләнүдә, чыгышларымны, тамашаларымны гел тагы да күркәмрәк, кызыграк ясарга тырышам. Әлеге белемнәремне бер 10 ел элеккә күчерсәм, менә дигән тамашалар ясар идем дип көлде җырчы. Ул бүген 6-нчы урында. Yokka koydum elimine, sağındırgan şiddet gül yürü. Hatireler uyan kardı kırıktan, ballaşağım şığa yegeri. Yengiler aman şuligenler, kışıtanlar aman şuligen. Kırşılarga
исән кемнәр юк икән. Izlərimni saklый ıqı boyları, bu sıkmaktan ürdək basqıdım. Ərəmədə bürlügənlər izdim, basmalarga basıb kər yudum. İyəniklər aman şul igənlər, qışıqdanlar aman şul igən. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. И түрендә мин утырткан сирин, серен саклый башка берәүне. Якыннарым мине юксыналар, киялеге читтә йөрүне. Иянкеләр һаман шул игәнләр, кышыкланар һаман шул игән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Туган якка кайттым әле менә, урамнардан кат-кат урадым. Бала чагым йөрде арттан калмый, авыл хәтеренә уралып. Иянкеләр һаман шул игәнләр, кышыкланар һаман шул икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Кемнәр исән, кемнәр юк икән. Кемнәр исән, кемнәр юк икән. Тапшырубызның уртасына да килеп җиттек, дуслар. Һәм хит парадыбызның 5-нче урынында Алсу Әбелханова. Мин үземә беренчедән булган хаталарым аркасында күңел төшенкелегенә бирелмәскә киңәш итәр идем. Тормышта ни генә булса да, ул бит бары тик яхшыга. Хәзер инде мин моңа инандым, дип сөйләде Алсу. Бу сүзләр белән килешми мөмкин түгел. Алсу Әбелханова сезнең экраннарда. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Эндәшәм зарыгам,
Кайда сен тең ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик белем дөньяда син барын. Өндәшем зарыгам, кайда син тең ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик белем дөньяда син барын. Язмышлар сулыга, ятларга юлыга, үкенеш яндыра бәгырне. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шытканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшем зарыгам, кайда син тең ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Өндәшем зарыгам, кайда син тең ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Хит парадыбызның киләсе позициясендә Рафаэль Латыйпов. Исегезгә төшерәм, дуслар. Узган атнада ул лидерлар өчлеген ачып җибәргән иде. Әмма бер позициясен югалтып, ул бүген 4нче урында. Аның гомер үтсә дә җырын экраннарыгызда каршы алыгыз. Bir yılmayıp qaradın nige? Partayıp min gaşıkmın, gaşık üzüne. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzüngü siyem, partlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzüngü siyem, partlık jitse de.
Ömür ütse de Şanlar düşse de Üzüngü siyem Kartlık jitse de Мен bu dünyada bir нәрсәне дә үзгәртмәс идем дип җавап кайтарды Ландыш Нигъмәтҗанова. Алай дип әйтергә аның мөһим сәбәбе дә бар. Ул бүгенге көн белән шитран кеше. Киреләнеп кайтырга мөмкинлегем булса да, әлеге мөмкинлек белән кулланмас идем. Мин болай да бәхетле диде ул. Без әлбәттә аның өчен бик шатбыз һәм алкышлар белән аны хит парадыбызның 3нче урынында каршы алабыз. Иркем йөргән серле бакчаларда кызыл чәчәк алып кулыма мәхәббәткә юрап тажын үзәм сибә киләм аны юлына ярата яратмый юк бу чәчәк дөрес аңлатмый мөмкин түгел иркем яратмый Чәчәк мәхәббәт билгесе улларыма җыеп алыйм да чыгам иркәм юлларыңа кабат сөюеңне сынап карыйм да яратмый юк бу чәчәк дөрес аңлатмый мөмкин түгел иркәм яратмый Мин үземә дөрес тукланырга киңәш бирер идем дип сөйләде Мөнир Рахмаев. Ниндидер хаталарга килгәндә, ул аларга бер дә үкенми. Мин бу дөньяда бар нәрсәне дөрес эшләргә тырышам. Хаталар бит ул тормышның сабагы, диде музыкаль бейеклек тапшыруының 2нче урын иясе Мөнир Рахмаев. Әйтерсең лә күзгә карап Хуш
Башлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18-дәге кебек. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шаулы дәртә яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Узып барган яшьлегемне ничек куып тотарга? Кычкырам мин яшьлегемә, куша маңа туктарга. Кычкырам мин яшьлегемә, куша маңа туктарга. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Яшәп рәхәт дуслар булганда. Яшәп рәхәт дуслар булганда. Ниһаять дуслар, кем бүген беренче урында икәнен ачыклар вакыт җитте. Хит-парадыбызның лидеры үз сүзенә "Син дөрес юл белән барасың. Бары тик тагы да тырышрак бул" дигән сүзләр әйтер иде. Әлбәттә, яшьлеген очратырга туры килсә. Мөгаен, нәкъ аның тырышлыгы аны бүген музыкаль биеклекнең иң югары ноктасына алып менгәндер. Дуслар, каршы алыгыз, хит-парадыбызның лидеры Ләйсән Гимаева. Сөюнең нурлысын, татлысын, жылысын, тик синең қойныңда татыдым. Тормышым түгәрәк, мин анда күбәләк, син шәшкәм гөлемнең алтыны. Табылған зиннәтле
Сагыштан арынан ышыгым өйірме буранда Янадыр ялдыра күннен күн яктырақ Мәхәббәт йылдызым син барган Бар иткән барым син Гомерлек ярым син Табылган зиннәтле табышым Язларым булгансың Наз булып тулгансың Син минең сөюле язмышым Ауырлық келгенде, башымны игенде, Тоямын янымда терәгін Күңелден уйылмас, жанымнан жуйылмас Күкелернең син алып бүләгін Бар иткән барым син, гомерлек ярым син Табылган зиннәтле табышым Язларым булгансың, наз булып тулгансың Син минең сөюле язмышым Сөюле язмышым Бүгінгі музыкаль бейіклік басқышлары һәм җырчыларыбызның фикерләре менә шундыйрак. Ә мин Ранил Нуриев сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.